7 буын шәжәрәмне беләм. Без төп монда урындагы башкортларыбыз һәм үзебез гомер буе шушы башкорт милләтен булып йөрибез һәм безгә төрле вакытта төрле телләрдә укыттылар. Башкорт телендә кызганычка каршы укыту безгә насыйп булмады. Районда вообще башкорт телендә укыту юк иде. Татар телендә укыттылар. Ләкин без үзебезнең диалектыбызны, үзебезнең башкорт телебезне хакларга тырыштык. Һәм бүген дә шушы үзебезнең диалект өчен шундай эш алып барабыз. Халкыбыз монда 34 авыл безнең башкорт авылы исәпләнә тарих буенча. Һәм катнаш авыллар бар, төрле милләт халыклар белән катнаш, удмуртлар белән башкортлар бар, татарлар белән башкортлар бар, менә шундый катнаш авыллар бар. Барлыгы 39% халык Яңа районында башкорт милләтенең. Безнең инде бар урыслар, татарлар, мари, удмурт халыклары һәм бүтән халыклар бүтәне 40 төрле милләт халыклары яши Яңа районында. Безнең тарихыбызны укый торгач, белә торгач инде Өфе галимнәре белән аралаша торгач, без үзебезнең Уран ыруы һәм Гәрә ыруы башкортлары икәнебезне белдек. Менә безнең районның көнбайыш өлешендә инде үзәге ничектер Кысакаен дигән авыл безнең Уран ыруының башкортлары үзәге дип аталган инде. Шушы авылдан таралган авылдар, барлыкка килгән авыллар, улар Уран ыруына карыйлар. Гәрә ыруы буенча инде шулай ук без тарих буенча инде китаплар буенча уточнять иттек. Һәм монда борынгы заманнан инде Гәрә ыруы башкортлары яшәгән. Монда Йомады, Асаудыбаш һәм башка авыл советлары шу Гәрә ыруына керәләр. Менә күптән түгел Гәрә ыруының да җыенын үткәрдек Йомады авылында һәм шунда Гәрә ыруы вәкилләре берлектә Гәрә ыруының советын һәм башлыгын сөйләп куйдылар инде. Сафин дигән егетне анда шулай дип сөйләп куйдылар. Безнең Уран ыруы буенча инде ул 10 еллап элек мөгаен шушы Румелтауга төшеп килгәч инде үзебезнең Уран ыруының советын һәм башлыгын сөйләп куйдык. Башлыгы булып Минязев Фәрит Зиевич тора. Ул элек райсовет председателе эшләгән. Күп байтак кына китапларның авторы ул. Менә үзе белән күрешеп һөйләшкәндә тоже әйбәт булыр иде. Үзебезнең башкортлыгыбызны халыкка аңламаганнарны аңлату өчен алып барырга тырышабыз беренчедән инде. Икенчедән инде шушы ялгыш үзләрен татар дип йөргән кешеләр дә үзләренең шәҗәрәләрен өйрәнгәч, алар үзләренең башкорт икәнләрен танып кабул итәләр, шушы үзләренең хәлләрен инде. Һәм менә шушы башкорт телендә укытуның билгеле бик рәте әле һаман да ул юк. Кыскарту, тегеләй, булай әдәби башкорт теле турында. Диалект белән вообще укыту юк бит инде. Диалект белән укырга без телләребезнең белүебезчә инде республикабызда 22 район ашу төньяк көнбайыш башкортлары дигән исем астында без менә шу үзебезнең башкортлыгыбызны таныйбыз. Безнең Булат елга, Яңа Урта авыл яктары инде безнең туган авыллар инде. Һәм менә шушы ыру буенча алар әйтеп килделәр инде. Менә без башкортларбыз, без үзебезнең телебезне сатмыйбыз, без шушы милләттән икәнебезне таныйбыз дип. Билгеле, төрле моментлар булды инде ул.
Тотар тибезарга тырышып та йөргән кешеләр булды. Минем атайым 30-нчы елларда колхозда председатель урынбасары, рейс урынбасары булып эшләгән. Колхозга машина биргәннәр. Укытырга кеше ибәреп караганнар, берәү барып кайта, икәү барып кайта, үтәлмәй, укый алмайлар инде. Гафитез. Шуннан атайымны ибәргәннәр, зампредны инде шоферлыкка укырга Казан каласына. Баргач инде паспортларын алганнар билгеле. Шуннан яңа паспорт биргәннәр. Башкорт дигән урында татар теле язып биреп кайтарганнар шул Казан шәһәреннән шушы паспортны. Шундый ачуланып кайткан инде ул. Кайту белән бу паспортларын йөртеп бергәндә үзебезнең башкорт милләте белән шул паспортны яңадан алган. Менә шушы тарихны ул миңа еш кына сөйли торган инде. Ул 30-нчы еллардан башлап водитель, хугышка инде үзенең полуторка машина белән киткән. На ходу беренче атны инде хугыштан хугыш башлангач. Һәм Берлинга барып итеп, Прагада 9-нчы майны каршылаган. Шундый удачный кеше дип әйтергә кирәк инде. Шундый. Әзәби башкорт телендә дә яздым. Әзәби башкорт телендә. Беренче вариант, икенче вариант авыррак, еңелрәгендә. Шуннан үзебезнең төньяк көнбайыш диалектында яздым. 3 вариантта да мин яздым диктантта. Һәм диктантка инде 5 тип бирделәр. Значит, беләм икән әзрәк. Әзәби башкорт телендә инде әле белеп битмәгән нәмәләр бар билгеле. Чөнки мин бер класста, бер сәгатьтә башкорт телендә, әдәби башкорт телендә укымаган кеше. Үзебезнең диалектны без саклап, үзебезнең диалектта халыкка һөйләшергә худ бирсәк инде үзебезнең районнарда, алар үзләренең башкорт икәнләрен танырлар иде һәм иркенләп сөйләшерләр. Ни өчен дигәндә, Казанга бардыгыз исә, сез татарлар түгел, сез башкортлар. Ягъни сразу таныйлар. Таныйлар, кабул итмәйләр. Безнең беренче исәнмесез дигәндән алар таныйлар инде. Беренче бездә. Өфөлә инде, менә мин Өфөлә укыдым. Студент вакытта ук. Теге егетләр белән һөйләшәбез. Баймак егетләр белән, Мөнипов, Манапов, Бөрек белән безнең белән бер курста укыды. Тагын берничә егетләр инде. Юк, сез башкорт түгел, сез татарлар дип безне инде читкә тибәргә тырышалар. Без тем не менее бирешмәдек, без һәр вакытта үзебезнең башкорт икәнебезне әйтеп һөйләп килдек инде. Без алар белән дуслыкны билгеле һәр вакытта саклайбыз. Менә Гафури районыннан Шурагуловлар, Манаповлар, шуннан һәм башка егетләр инде. Менә шу егетләр безне тоже әзрәк төткерәләр, башкорт түгел дип. Менә шушындай положениедә безгә билгеле яшәү бик җиңел түгел. Без рәхәтләндереп, авыз тутырып, үзебезнең әсә телендә, үзебезне тәрбияләп үстергән телдә һөйләшә алмай интегәбез, интектек. Бүген инде менә шу төньяк көнбайыш диалектын тану, ныклап тану. Ул, конечно, күптән танылган дип кайбер кешеләр ибәрәләр. Теге тар күңеллерәк кайбер апалар, апайлар инде. Без әйтәбез, безнең тел әле ныгытып танылып битмәде. Менә шуңа, шушы диалектны тануга эш алып барган кешеләргә мин бик зур рәхмәт әйтәм. Менә Ради Фарич Хабиров та бит инде 5-нче Бөтендөнья башкортлар курултаенда үзенең телмәрендә әйтте: Без бер халык, без бергә булырга тиеш, без берләшәйек, без тату булайык дип. Менә шуга инде теге милләтчелек түгел, халыклар дуслыгын, үзебезнең башкорт халкының дуслыгын без ныгытырга тиешлебез.